Hayırlı erте, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге программада. Дәвамлы ярдәм Түбән Кама шәһәрендәге гуманитар ярдәм пунктларының эшли башлауына 1 ел тула. Шол тарих дәшәсыман Бауман исемендәге Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясе үзенең 150 еллык юбилейын билгеләп үтте. Яшәрсең син халкың жанында. Татар җәмәгатьчелеге Татарстанның халык артисты Флора Сөләйманованы соңгы юлга озатты. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Безне тагын бер җылы сентябрь атнасы көтә. Синоптиклар бүген 20 градуска кадәр җылыта дип фаразлый. Бу атнада пәнҗешәмбе, җомга көннәрендә кыска вакытлы яңгырлар явуы ихтимал. Гомумән алганда октябрьгә кадәр салкыннар көтелми. Түбән Камада гуманитар ярдәм җыю буенча 5 пункт эшләп килә. Теләге булган һәркем хәрбиләргә, аларның гаиләләренә, шулай ук Лисичанск һәм Рубежный халкы өчен кирәк яраклар тапшыра ала. Үзәкләрдә озак саклана торган ризыклар, гигиена чаралары һәм кием салым кабул ителә. Быел әлеге пунктларның эшли башлауына 1 ел тула. Кайда, нәрсә һәм нинди ярдәм оештырыла? Алдагы язмада. Газовую горелку, баллончики газовые, кружки. Ярдәмнең зуры вагы юк. Түбән Камалы моны яхшы белә. Узган ел өлеше мобилизация буенча чакырылган. Өйгә 2 атналык ялга кайткан хәрби зонага китер алдыннан гуманитар ярдәм җыю пунктына керә. Монда солдатка барлык кирәк яраклар тапшыралар. Я благодарен неравнодушным нижнекамцам. Хәрбиләргә ярдәм иткән өчен шәһәрнең барлык халкына зур рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Булышасыз, кайгыртасыз, рухландырасыз. Биредә хәрбиләр өчен җылы киемнәр, дарулар, азык-төлекләр кабул ителә. Балалар рәсемнәрен дә алып килүчеләр бар. Монысы инде күңел күтәренкелеге өчен. Волонтерлар да үз өлешләрен кертәләр, коры душ ясыйлар. Алар эшнең тәртибен белеп башкаралар. Монда ата-аналар дагын, балалар белән дә, тәрбиячеләр белән дә гуманитар ярдәм җыйганыбыз бар. Үзәк көндә ачык, аның эшли башлауына быел 1 ел тула. Альбина Вәлиева, Рафаэль Ракыпов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Башкалабыз Казанда Батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәге үз эшен дәвам итә. Хәрби хезмәткә контракт сөргә теләгән һәр кеше бирегә мөрәҗәгать итә ала. Бер тәүлек эчендә барлык документларны рәсмиләштерергә мөмкин. Контракт буенча сорауларга бердәм 117 телефон номеры аша һәм махсус эшләнгән Татарстан геройлары сайтында җавап бирәләр. Экранда адреслар һәм контактлар күрсәтелгән. Истегезгә төшерәбез, Россиядә оборона министрлыгы белән контракт сөргә теләүчеләр саны арта. Контракт хезмәтен узучыларның барысы да махсус хәрби операциядә катнашучылар кебек үк ташламаларга ия. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай саен 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Николай Эрнестович Бауман исемендәге Казан дәүләт ветеринария медицинасы академиясе илебездә шул уку йортларыннан санала. Бүген аның коллективы дистәләгән фән докторлары, доцентлар, йөзләрчә белгечләрдән гыйбарәт. Аудиторияләр заманча җиһазландырылган. Бу уку йорты күп илләр белән элемтәдә тора. Шушы көннәрдә генә уку йортының 150 еллык юбилей уңаеннан матур чара булып узды. Дәүләт ветеринария медицина академиясы гаять зур тарихны үз иченә ала. 150 ел элек 1873 елның 31 маенда император Александр II-нең югары буйрыгы буенча Казан ветеринария институты ачыла. Әлеге югары уку йортының юбилей уңаеннан бик матур чара булып узды. Чараны уку йортының ректоры профессор Рөстәм Рауилов ачты. Ул үзенең мөрәҗәгатендә катнашучыларны сәламләде, оештыручыларга рәхмәт белдерде һәм катнашучыларга уңышлар теләп, югары уку йортының тарихы, шушында эшләгән белгечләрне искә төшереп узды. Киләчәк планнар турында сөйләп үтте. Я хотел бы пожелать в первую очередь, чтобы соңгы елларда һәрберебездә аңлап торабыз, киләчәгебез югары белемле кешеләр кулында. Шуның өчен барлык мөмкинлекләрне дә тудырырга һәм файдаланырга кирәк. Сер түгел, бүгенге көндә барлык югары
уку йортлары да нигездә үз эшләрен югары дәрәҗәдә алып баралар. Ләкин дәүләт ярдәме һәр даим кирәк. Рәхмәт республика җитәкчелегенә уку йортлары турында кайгыртуларына ярдәм итүләрен тоеп эшлибез. Уку йорты комплекслы фәнни тикшеренү һәм укыту учреждениесе буларак яшәп килде. Аннары аның фәнни секторы Бөтен Союз фәнни тикшеренү ветеринария институты итеп үзгәртелде. Соңгы чорда бу югары уку йортының даны чит илләргә дә тарала. Во-первых, я горжусь, что я имею отношение к Казанской академии. Без Казан ветеринария академиясе белән инде 5 елдан артык бик тыгыз элемтәдә торабыз. Уртак проектларыбыз бар. Шулар өстендә зур эш алып барабыз. Мин моңа бик шат һәм горурланам. Татарстан җитәкчелеге югары уку йортлары эшчәнлегенә зур ярдәм кулы суза. Без аны күреп, белеп торабыз. Афәрин диясе генә кала. Рәхмәт чакыруыгызга чын күңелдән тәбриклим. Бу уку йорты ачылган көннән алып бүгенгә кадәр ветеринария врачлары һәм зоотехниклар әзерли. Биредә 2 факультет эшли. Студентлар 12 белгечлек буенча белем ала. Уку читтән торып һәм көндезге бүлекләрдә алып барыла. Студентларга белемне 3 дистәдән артык кафедраларда эшләүче профессорлар, доцентлар һәм башка югары квалификациялы укытучылар бирә. Бүгенге республика район җитәкчеләренең күбесе әлеге мәртәбәле уку йортын тәмамлаган. Безнең 959 муниципаль берәмлекләр бар. Әгәр дә без менә Казан дәүләт ветеринария институты студентлары булмаса, авылларда, муниципаль берәмлекләрдә менә бу әйтергә кирәк, терлекчелек өлкәсендә ниндидер тәртип ясау буенча безгә бик кыен булган булыр иде. Монда бүген алар чыннан да республикада авыл хуҗалыгы өчен, менә терлекчелек тармагы өчен бик әйбәт кадрлар әзерлиләр. Монда без бу вакытны мин әйтергә телим инде безне бик зур югары белемле профессорлар һәм преподавательләр укыттылар. Институт республикабызда кадрлар әзерләү буенча иң алдынгы позицияларда тора. Мин чын күңелдән бүген менә бу студентларны, әйтергә кирәк, менә бу укытучыларны, профессорларны менә шушы зур юбилей белән тәбрик итәсем килә. Югары трибунадан бик күп мәртәбәле кунаклар чыгыш ясады. Бәйрәм уңаеннан уку йортының күп санлы хезмәткәрләренә мактау кәгазьләре, грамоталар, күкрәк билгеләре тапшырылды. Әлеге югары уку йорты үзе дә республикабыз җитәкчелегенең зур бәясен алды. Вайзилә Батырханова, Фәннур Хәсәнов, Искәндәр Төмәнов, Татарстан яңалыклары. Тиздән халыкара өлкәннәр көне. Аларны бу көнне генә түгел, һәр даим кайгыртып яшәү кирәк. Буа районының Иске Суыксу авылында яшәүче социаль хезмәткәр Миләүшә Гайнетдинованың төп эше район өлкәннәрен кайгыртудан гыйбарәт. 8 әбидә 8 төрле характер. Өйләрендә 108 төрле эш, иң мөһиме өлкәннәрне аңларга һәм ничек бар шулай кабул итәргә кирәк. Әбиләр Миләүшәнең үзендә ярата. Язмабыз Буарыннан. Килдеңме? Килдем, Яхшы нонам. Көтәйдем. Социаль хезмәткәр Миләүшә Гайнетдинова иртәнге 8-гә үз өендәге эшләрен бер якка салып, әбиләре янына ашыга. Үз карамагындагы 8 өлкән кешенең 4-се янына ул атнага 5, калганнарына 3 тапкыр бара. Миләүшәне анда 1001 төрле гызыр мәшәкать көтә. Уңганлыгы һәм мәрхәмәтлелеге белән танылган хатын бер эштән дә иренми. Кибеттән продуктлар апатябыз. Утларына, газларына түлибез. Идәннәрен юабыз. Мунса кертәбез. Керләрен үтүклибез. Авыл мәктәбендә 40 елдан күбрәк башлангычлар укыткан Рукия Шихапова Миләүшәне атнаның 5 көнендә күз карасы кебек көтеп ала. Куллары тыңламаска өйрәнгән ялгыз яшәүче педагог өчен социаль хезмәткәр 15 ел инде куллар да, аяклар да хәзер. Минем бөтен эшемне күңел биреп эшләүче. Ул минем шул кадәр якын үз кызым кебек. Мин аны шул төнебез генә аерылып тора, көннәр буе нинди халәттә булсам да аны чакырам. Больницага алып бара, алып кайта. Килеп, менә хуҗалыкта нинди эш бар, һәммәсендә эшли. Социаль хезмәткәр эшеннән калган әбиләрдә канәгать. Шулай ук районның социаль хезмәт күрсәтү үзәгендә дә Миләүшә Гайнетдинованың әйбәт эшләүчеләр исемлегендә булуын белдерделәр. Рөстәм Әхмәдуллин, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.
Шығарылышыбызны Татарстанда нәшір ителүче газета журналларда игътибарга лайыклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүз сәхифәнең авторы Миңназыйм Сәфәровка. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты ниләр турында яза дигән сорауга бергәләп җавап эзләүне дәвам итик. Үткән атна азагында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына юллама белән чыккан иде. Ул анда Татарстанны илнең терәк төбәге дип атады. Казанышларыбызның нигезендә исә Татарстанлыларның республикага тугрылыгы һәм ватанга мәхәббәте ятуын әйтте. Киләсе елны Татарстанда фәнни-технологик үсеш елы дип игълан итте. Ватаным Татарстан газетасы әлеге юлламаны һәм шуңа бәйле указны бастырып чыгарган. Бер ел дәвамында шунда куелган бурычларны үтисе генә кала безгә. Ахыры сөенечле булсын. Газетадагы барыбызга да кагыла торган тагын бер язма соңгы юлның бәясе дип атала. Газета журналисты авылларга каладан мәйет кайтарып җирләүнең күпме торганлыгы белән кызыксынып, бу өлкәдәге вазгыятны ачыклаган. Бөтен нәрсәнең дә үз бәясе булганда, авыл зиратын карарга дип бирелгән 5000 сум акчадан зарланып торга кирәкмәс иде дигән нәтиҗә белән килешмичә дә булмыйдыр. Шәһри Казан газетасы беренче битенә бер кансызы харап иткән аккышларның ятим калган бәбкәләрен үстерүче мәрхәмәтле кешеләр турындагы язманы чыгарып биргән. Шулай инде ул ак һәм кара төсләр янәшә булган кебек, адәмнәрнең дә мәрхәмәтлеләре һәм каты бәгырьле, юньсезләре була. Начарларыннан Аллаһ сакласын. Яхшы кешеләргә, әдәби әсәр укудан рәхәтлек ала белүчеләргә Казан утлары журналының сентябрь санында азык җитәрлек. Мәскәүдә яшәп, русча иҗат итүче Шамил Идиятуллинның сәерсымак хикәясенә төшү үтмәгәннәр Рафис Корбанның тарихи шәхесләребез тормышына нигезләнеп язылган Артык кешеләр романының һәм Галимҗан Гыйльмановның Иблис кыткысы кыйссасының дәвамнарын, Кәрим Кара белән Гөлнур Сафиуллиналарның хикәяләрен рәхәтләнеп укыр дип уйларга кирәк. Шигъри җанлы укучыларга да җан азыгы алырдай тезмә әсәрләр бар журналның бу санында. Хатын-кызларыбызга атап чыгарылучы Сөембикә журналының сентябрь санындагы «Юк, еламым» дигән язманы күпләр күз яшын тыеп укыганнардыр. Тормыш сынауларына бирешмичә, аягын югалтып та сыкланырлык итеп яшәүче татар хатынының сабырлыгына ихтыяр кешенә исләр китәрлек. Ә бит күпме типсә тимер зәрлек иратлар, җитешле гомер кичерүче хатын-кызларыбыз тормыштан зарланып гомер үткәрә. Күрәсең, адәм баласы булганын югалтмыйча торып, барына шөкер итеп яши белмидер. Андыйлардан булмаса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик. Татар җәмәгатьчелеге зур югалту кичерде. Халкыбызның моңлы сандугачы, Татарстанның халык артисты Флора Сөләйманова арабыздан мәңгелеккә китеп барды. Җырчыны соңгы юлга озатырга аның тугры тамашачылары, хезмәттәшләре, дуслары, туганнары җыелган иде. Тулырак хәбәрчебез язмасында. Үзе китте, җыры калды. Казанның Мәрҗәни мәчете яныннан якыннары, иҗатташ дуслары, укучылары, яраткан тамашачысы Флора Сөләйманованы соңгы юлга озатты. Исемнәрендә алды, Аллага шөкер. Бик күп жюриләрдә утырды, дөрес утырды. Ул бик исәп-хисапны ул мәсьәләдә сәнгать өлкәсендә уланы бик яхшы беләдер. Бәһа бирүләрне. Флора апаның үзенә бәһәне халык бирде, ә халык биргән бәя мәңгелек. Biz aның белән дистәләрчә еллар Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә бергә эшләдек. Әле менә берсенә дип китим әле. Менә Кадым Назирович филармония директоры дип оештырды, филармониясендә Илһамият дигән клуб оештырды. Менә шунда бер ижауга бардык. Ижауга барганда сирәк була торган хәл. Әйтеп китим әле. Флора Сөләйманова дигән штәни бит зал торып басты. Төн уртасында шалтыратып сорасаң да, җырның исемен кем язганын онытып җибәрсәң, сүзләрен яттан әйтә иде дип искә ала замандашлары. Гаҗәеп әйбәт кеше иде, киң күңелле кеше иде. Аның гомум безнең коллективлар ничә еллар эшләсә дә, беркем белән дә каты сүзгә дә килгәне булмагандыр. Әллә түземлелеге шулай, әллә кешелеклеге шулай, тыңлый белә иде, ярдәм итә белә иде. Аннан иң беренче җырлары бездә туды иде. Bu tega yani җыры кайткач әле казак телендә иде Госман абый Әхмәтҗанов безнең белән эшләгән тәрҗемә иткән. Биргәнсең син миңа нурын таңнарны. Саф, чиста күңелле Флора Сөләйманова гына әниемә җырын үзәкләргә үткәреп башкара иде дип искәртте соңгы юлга озату мәрәсемендә катнашкан Фирдүс Гыймалдинов.
Biz Флюрапаның яқты истәлеген аңа тап пішірмеше сақларбыз. Татарстан телерадио компаниясы тәкъдиме белән Флюрапа Слейманова Илхам Шакиров исемендәге премиягә дә лаек булган иде. Зур рәхмәт, шул хәлле мине зурлап. Казакъстанның Казандагы баш консулы Ерлан Исхаков та җырчының туганнарының кайгысын уртаклашты. Дөреслектә Флюрапа Казакъстанның да халык җырчысы исеменә лаек. Флюра Слейманованы соңгы юлга озатырга килүчеләр аның нинди авырлыклар кичерүенә карамастан, кояш кебек гел елмаеп балкып торуын искә алды. Яратып, хөрмәт иттереп, менә мин яшь җырчыга караганда шундый мөнәсәбәттә без башладык эшебезне. Һәм шулай итеп гомер буе дәвам итеп, бүгенге көннәргә кадәр әле менә күптән түгел бер айлар чамасына да сөйләшеп торам да. Флюрапа әйтә, Искәндәр, семья бик кирәк, рәхмәт шалтыратып торды. Аңа инде башка шалтыратасы килсә дә шалтыратып булмый. Изге җомга көнне гүргә кергән Флюра ханымның рухына дуга гына кыла алабыз. Мөршидә Җихан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Шушы көннәрдә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры 90-нчы юбилей сезонын ачты. Тамашачылар өчен театрның камера оркестры чыгыш ясады һәм Нәкый Исәнбәт туплаган Татар халык дастаны буенча Идегәй спектакле тәкъдим ителде. Сезон ачылышыннан хәбәрчебез репортажы. Күркәм гадәт буенча һәр елны бу көн зурлап бәйрәм ителә. Әмма Тинчурин театрына 90 ел тулуы театр тарихында аеруча зур вакыйга. Тамашачыларны театр артистлары һәм Ильяс Камал җитәкчелегендәге театр оркестры каршы алды. 90-нчы юбилей сезоны Нәкый Исәнбәт туплаган Татар халык дастаны Туфан Имаметдинов инсценировкасы буенча куелган Идегәй спектакле белән ачылды. 90 еллыкны башлап җибәрәбез, 90 ел сезонны. Бөтенебездә инде теге күркәм, кәефләр яхшы. 1 октябрьдән башлап җибәрәбез шушы юбилейга багышланган конкурс, фестиваль. Мәктәп яны театрлары белән һәм семья театрлары белән әле бу беренче мондый фестиваль. Идегәй спектакле Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышланып куелды. Туктамыш хан ролен башкаручы Татарстанның ат казанган артисты Ирек Хафизов бәйрәм уңаеннан үзенең теләкләрен җиткерде. Biz үзебезнең юбилей сезонын башлап җибәрәбез. Әлбәттә үземнең коллегаларыма Алла бирсә сезон уңышлы килсен дип телим. Инде яраткан тамашачыларыбызны үзебезнең күркәм матур залларыбызда көтәбез, чөнки безнең залларыбызда алар өчен яңа урындыклар куелды. Һәм инде без аларны үзебезнең киләчәк сезоныбызда берсеннән-берсе күркәм, яңа премьерларыбыз белән сөендереп торачакбыз. Миләүшә Гальфанова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектны дәвам итәбез. Бүген сүз танылган китап белеме мөгаллиме, библиограф, филолог, публицист Әбрар Кәримуллин турында. Аның тормышы белән профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Танылган китап белеме галиме, библиограф, филолог, публицист Әбрар Гыйбадулла улы Кәримуллин 1921 елның 29 майында Мамадыш кантоны, хәзер Саба районы, Шәбия Шүрши авылында туа. 1941 елда 10-нчы сыйныфны тәмамлаган егет педагогия институтына укырга керергә, география укытучысы булырга хыяллана. Әмма сугыш планнарын үзгәртә. 1943 елда Кызыл армиягә алына. Житомир шәһәре хәрби училищесында 6 айлык курсларда укыганнан соң миномет төзәүчесе сыйфатында фронтка җибәрелә. 1947 елда туган авылына әйләнеп кайта. 1948 елда Казан дәүләт университетына тарих филология факультетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә. 1953-64 елларда Казан университетының фәнни китапханәсендә эшли. 10 ел буе китапханә директорының фәнни эшләр буенча урынбасары вазифасын башкара. Шушы елларда Әбрар Кәримуллин тарафыннан татар теле һәм тел белеме, әдәбият тарихы, әдәбият белеме, тарих, фольклор буенча фәнни библиографик күрсәткечләр төзелә. Китапханәдә зур фәнни тикшеренү һәм нәшрият эшчәнлеге җәелдерелә. Нәкъ менә аның хезмәтләре Татарстанның һәм татар халкының фәнни библиографиясе барлыкка килүгә нигез сала. Әбрар Кәримуллин башлангычы һәм аның шәхси катнашында
археографик экспедициялар уздырыла башлый. Шит илләрдәге фәнни китапханәләр белән сугыш вакытында үзелеп торган китап алмашы кабат тергезелә. 1963 елда галим нахакка җәберләнә. Библиографик басмалар төзегәндә репрессияләнгән галимнәр һәм язучыларның хезмәтләрен кертүдә, панисламизм карашларын яклауда, әдәби җыентык һәм альманахлар библиографиясе 1917-1960 китабына Ленин Сталин турындагы шигырь җыентыкларын керткәне өчен Сталин тарафдары булуда гаепләнә. Сәяси яктан җитлекмәгән кеше тамгасы тагылып, ул хезмәт вазифасыннан азат ителә. 1964-92 елларда СССР Фәннәр академиясының Тел, әдәбият һәм тарих институтында хезмәт куя. Монда да библиографик күрсәткечләр төзү, татар басма китабының барлыкка килүеннән алып 20-нче йөз ахырына кадәрге тарихын өйрәнү белән шөгыльләнә. 1968 елда аспирантура тәмамламаган, фәнни җитәкчесе булмаган, эше институт планына кертелмәгән килеш, татарларда матбагачылык туу һәм татар филологиясе буенча яңа чыганаклар дигән темага кандидатлык диссертациясе яклый. Ул китап белемендә беренчеләрдән булып, милли китап теориясын эшли. 1970 елда докторлык диссертациясын язып тәмамлый. Татар китабы тарихын өйрәнү институтның эш планына кертелә. Һәм шуның нәтиҗәсе буларак 1983 елда галимнең реформадан соңгы Россиядә татар китабы монографиясе дөнья күрә. Революцияга кадәрге татар басма китабы тарихына багышланган хезмәтләре өчен Әбрар Каримуллин 1991 елда Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Олпат галим 1991-92 елларда Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә фәнни консультант вазифасын башкара. Аның җитәкчелегендә һәм ул төзегән методика буенча иске татар китабының җыелма каталогы 1722-1917 еллар каталогын төзү буенча эш башлана. Татарстан Фәннәр академиясе академигы, ТССРның атказанган фән эшлеклесе, Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге һәм Кол Гали исемендәге халыкара бүләк иясе, милли хәрәкәт әгъзасы Әбрар Каримуллин милли китап тарихына, татар әдәбияты тарихы һәм аның Шәрык һәм Европа әдәбиятлары белән бәйләнешенә, тел тарихы, археография, этнография, топонимика, татар халкының килеп чыгышы мәсьәләләренә багышланган 700-дән артык басма хезмәт авторы. Әбрар Гыйбадулла улы Каримуллин 2000 елның 18 сентябрендә Казанда вафат була. Туган авылында җирләнә. Байлар собасы поселогындагы Шәбия Шүрши авылындагы урамнар, Байлар собасындагы Үзәк район китапханәсе аның исемен йөртә. Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә Әбрар Каримуллин музее бар. 2003 елдан башлап Каримуллин укулары уздырыла. Үземнең билетына хезмәткә турган кеше, шуның өчен хезмәткә килгән кеше. Минем бөтен тормышым мәгънәсе шунда. 21 сентябрьдә Үзбәкстанда халыкара гамәли сәнгать фестивале ачыла. Кояшлы республика мәртәбәле күргәзмәгә осталарны үз тарихында икенче тапкыр җыя. Фестивальдә 30-дан артык гамәли сәнгать юнәлеше үрнәкләре күрсәтелә. Осталар 100-дән артык илдән җыела. Алар арасында безнең республикада үзебезнең милли казанышларыбызны тәкъдим итә. Шул фестивальдә катнашырга гына түгел, бәлки үзебезне танытып, үзебезне менә дөньядагы кул осталарының менә асыл гына түгел, профессионал ягыннан үзебезнең республиканың менә шул осталарыбыз белән үзебезне таныштыру, таныту һәм инде бергәлектә ниндидер бәлки яңа проектларда эшләп чыгару максатыбыз. Татарстан осталары бу көннәрдә соңгы әзерлек эшләрен алып бара. Бу турыда тулырак итеп, шулай ук гамәли сәнгать осталары белән якынрак хәерле көн Татарстан тапшыруында таныша аласыз. Бүгенгә яңалыклар чыгарылышы тәмам. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам иттерә. Ә без сау булашабыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.